Кыяш, кыяш, мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кыяш гомере телим мин әнием сиңа. Әнием, син өчен күңелдән туган көнең белән менә. Шушы бу чәчәк бу китеп булмаса да, син үзең чәчәк кебек. Чәчәк ул шиңә, ләкин бу шәй бу китеп менә тәмле итеп шәйләр эчерсең. 53 яшь тулды дип анда ни волновайся. Аны кире әйләндереп куйсаң, әле сиңа 35 кенә. Шуңа күрә исәнлектә, саулыкта, матур итеп бергәләп яшәргә насыйп булсын, яме. Нигә кунакка кайтсаң инде, яме, бөтен балачакны табып була монда. Менә бу минем дәфтәр. Бу беләсезме дәфтәргә ничә ел? Язылма. Бу 2000 елгы дәфтәр. Минем мәчеткә йөргән вакыт. Дугалар өйрәнгән вакытым. Менә нәрсә дигән? Аллаһ сезнең тышкы сурәтләрегезгә карамас, ләкин Аллаһ сезнең эчке калебләрегезгә карар дигән пәйгамбәр. Почеркларны карагыз әле сез. Менә барсына да өйрәнгәнмен. Иң мөһиме шулай матур иттереп, әти-әниләр исән сау булып, кунакларга кайтып йөргән насыйп булсын. Өйдә безне көтәләр, Аллаһка шөкер. Менә бит. Таныш булыгыз безнең әниебезнең Жасмины бу. Әниебезнең инде үлеп псиләр ярата. Без үскәндә, ялгышмасам, безнең өйдә псиләр буенча безлимит киде. 7 матчы бар бездә. Элек бик популяр сериал карыйк без. Клон дигән сериалны хәтерлисезме? Монда бар итеге Жади, Лукас, Зурайда, Мелиса, Абдул Али. Менә безнең өйдә нинди матчы бар? Бөтенесенә шундый исемнәр кушып бетердек без. Ну, Лукас кызганычка каршы иртәрәк үлде, потому что күрше Жадиларына йөрде ул күп. Зурайда күрде дә эшкерде. Менә, яни безнең пси җанлы кеше ул.